2023 елның бірінші ярты йыллыгына район басмаларына язылу кампаниясы дәвам итә. Шул уңайдан хакимият бинасында подписка бүләге дип аталган хәйрия акциясы узды. Район башлыгы Разиф Кәримов һәр елдагыча әлеге игелекле гамәлгә кушылды. Бу көнне ул мобилизацияләнгән райондашыбыз гаиләсен һәм физик мөмкинлеге чикле шәһәрдәшебезне газетага яздырды. Үзебезнең район газетасына башка эше булмый. Иң туры, иң дөрес, иң тиз мәгълүмат безнең укучыларыбызга газета аркылы барып җитәргә тиеш. Шуңа күрә бүген газета белән тормышның, район тормышы нык бәйләнгән. Подписка бүләге акциясына район советы һәм башкарма комитет коллективы, төрле идарә белгечләре дә бик теләп кушылды. Изге эштә катнашучылар ярдәме белән 50 гаилә зәифлыклары һәм Новый Зай газеталарын бушлай алачак. Алар физик мөмкинлекләре чикле кешеләр һәм мобилизацияләнгән ир-атларның гаиләләре. Язылу кампаниясе дәвамында шулай ук депутат Олег Морозов, шәһәрдәшебез Анатолий Шалафаев, Марсель Миннехановлар хәйрия подпискасы бүләк итте. Теләге булган һәркем мохтаҗларны газетага яздырып игелекле эшкә алынырга мөмкин.